Саулармысыз, ассаламу алейкум, дусларым, кардәшләрем. Кайбер сорауларга бергәләшеп, уйланып, фикерләшеп җавап биреп карыйк әле. Еш кына ураза вакытында хәлсезлек, температура күтәрелү, күңел төшенкелеге, бик нык ашыйсы килү, баш әйләнү ни өчен шулай икән диләр. Инде безнең уразаның хикмәте турында сөйләшкән иде, аның бик зур нигъмәт булуы, бары тик Аллаһ Тәгалә ураза тотучылар гына әҗр савапларын үзем бирәмен дигән, ләкин бу дөрестән дә үзенә күрә бер сынауда. Безнең организмыбыз ни дәрәҗәдә пычранган, анда ни дәрәҗәдә шлаклар, токсиннар, паразитлар бар, менә безгә ураза тоту шул кадәр авыр булачак. Мин әле үземнең хәтерлим, беренче ураза тоткан мәлләрне, кем әйткәндәй, анда ияргә түгел, хәтта күзне ачарга, күз кабагын күтәрергә дә хәл булмый торган иде. Хәзер инде әлхәмдүлиллә ураза вакытында мин үземне ашаганга караганда да күбрәк энергияле, көч-куәт ташып торганны сизәм. Чөнки организм чистарып бетте дияргә мөмкин, ләкин ул даими дәвам итә. Безгә әйләнә-тирә мөхиттән, һавадан да, судан да, ризыктан да кызганычка каршы аларны саф, чиста дип әйтеп булмый, һәм алар безнең Аллаһ Тәгалә безне камил сурәттә итеп яраткан, безнең организмыбызны, безнең гәүдәбезне пычратуларын дәвам итәләр. Шуңа күрә һәр даим чистарынып, организмыбызга, кем әйткәндәй, ел саен машинага техосмотр үткәрәләр. Шулай итеп, техосмотр үткәреп, чистартып торырга, камилләштереп торырга кирәк. Ә бу эш ничек башкарыла соң? Менә бу хакта инде без киләсе видео чыгарылышта сөйләшербез. Һәммәгезгә дә уңышлар, саулык, сәламәтлек, бергә булыйк, дуслар.